Алсу КВН командасы. Алсу КВН командасы үзенең музыкальный номерын тәкъдим итә. Гүзәл Рәхимов. Безнең кызу гомер сизелми дә уза, ләкин әйдә шаян безне бергә. Нәрсә булды? Кызлар, финалга әзерләнеп, тавышсыз калдым. Тавышым бетте. Ну, җырчыларның шулай була инде ул. Фонограммадамы? Güzel тынычлан булды. Все нормально. Без финалга әзерләндек. Шуңа күрә план Б җырлаячак Назлыгөл. Ну, мин җырлый белмәгән килеш, оятка калмыйм инде. Синең сүзләрең Мөнир Рахмаевның колагына. Ярар, Назлыгөл. Син җырлый алмасаң, мин ансында уйладым. Шуңа күрә җырлаячак Ләйлә. Юк, кызлар, мин җырлый алмыйм. Сиңа нәрсә булды? Минем колготки китте. Аңлашыла. Аргумент. Кем җырлый суйнага, кызлар? Кем җырлый? Туктагыз әле, тынычланыгыз. Уйлыйм бит. Туктагыз, тынычланыгыз. Туктадым, тынычлан, уйлыйм бит. Мин бу финалга әйбәтләп әзерләндем. Шуңа күрә каршы алыгыз. Безнең чакырылган кунагыбыз җырчы, Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Утсынды, біз бұлай сөйләшмәгән идек. Мен жырламайым, мен кеттім. Так. Хәзер Рөстәм абый чыкканга беркем дә ашамаячак, кызлар. Ну бу повод түгел для паники. Монда җырларга кирәк. Белдем мин аны бу җырга каргыш төшкәнен. Аны бит миңа Линар Яшин язып җибәрде. Аның бер качанда җырлай бер язганы юк. Biz ул җырны җырлап барганда, безне күпчәк шартлады. Юлда була инде ул. Багажниктагы сыма. Кызлар булды дим, туйдым. Бу финал аркасында күпме әзерләндек. Мин ардым, кызлар булды. Мин бит бу финал аркасында балаларымны күргәнем юк. Син бит аларны тапмадың. Табырга да вакытым юк. Назлыгөлгә карагыз. Финал аркасында ничек табыгы бетте балакаем. Ник әйбәт бит инде. Әмин, юк! Кызлар, мин дә туйдым. Мин бу финал аркасында егетем белән аерылдым. Мин бит бу финал аркасында аны синнән алып киттем. Бу финал безне шундый аермады. Кишат, кабахет! Әси нәрсә бunda уйнап торасың? Булай да авыр. Китәлем моннан, Илшат! Илшат! Ерак китмә, яме! Нәрсә көләсез ул? Biz bu final arkasında bilesizmi күпме көч түктек. Biz хәтта тегергә дә өйрәндек. Күпме бер тектек, саттык, аннары күлмәкләр алдык. Без сразу күлмәкләрне алайдык. Блин, точно! Biz bu finalga Orçadan 3 gün kildik. Instrumentlarını күтәреп. Җитмәсә эшләмиләр дә әле. Рамил, алкышлар астына. Алкышлар астыннан. Булмый инде, булмый бит. Киттек бергә өйрәнәбез, нормально все, киттек әйдә.
Men de bu final arkasında özümün 2 kızını yo'qoltdim. Senin bidalar dürtüv. Bu saniyanın tüylerinde kişiler bitindi. Tip oluyorlar o şarkı pişireydi. Emine bütünleyi unuttular. Amında final prişom. Da men g'umuman aytam. Barayla gidelim. Işıkni yopig'iz Ali. Bunday laqablar kira boshladi. O'zim yapam. Mendi motor qizlar shilli. Aytaysiz qizlar shirlaymiz. Toshda jırlaybizmi? Shirlaymiz qizlar. Sizning bilan jırlaybizmi? Birgalab shirlaymiz qizlar, birgalab. Duolaysiz aytaysiz jırlaymiz. Aytaysiz shirlaymiz. Bir uyum yavladı canımlı, uyum davuldan kışlıray. Nice yıl yaşap da şoyardı, tuyalmazdır indi bu yürek. Utlasal, sugasal sindizne, üzünde bürdürler yanalı. Bu final günülle bizgiller, janlarda yazılı kalalı. Utlasal, sugasal sindizne, üzünde bürdürler yanalı. Bu final günülle bizgiller, janlarda yazılı kalalı. Sizning için Tataristonning xalq artisti Rustam Zakirov. Hem de Arşan'ın Alsu komandası.